Казанның Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәгендә шагыйрь Ямаш Игенәйне искә алу кичәсе булып узды. Быел аңа 85 яшь тулган булыр иде. Күренекле шәхеснең иҗат юлы турында тулырак алдагы язмада. Мәдәни үзәк хуҗалары әйтмешле җәкә җырты ул кичәдә җыр-моң гамьле сүздән гөрләп торды. Шагыйрь журналист Ямаш Игенәйнең чын исеме Анонималов. Иҗатына Хәсән Туфан үзе хәйр-фатиха биргән дип искә алды чыгыш ясаучылар. Шаллыда иң беренче мәртәбә минем шигырьләр белән танышып, булар өлгергән шигырьләр дип, аны Шаллы ясар оешмасына илтеп, мине шунда чакырып, язучылар белән таныштырган кеше Ямаш абый. Ямаш Игенәйне искә алырга килүчеләр башта аның иҗатына багышланган күргәзмәләр белән танышты. Бездә аның туу турында таныклыгы да бар. Бездә аның дипломы да бар, әйме. Ул оригинал дипломнар, оригинал туу турында таныклыклар. Без алар белән горурланабыз. Шулай рукописләре, аның язмалары, кул язмалары да калды. Һәм дә ул безнең әдәбият тарихы музеенда саклана. Тумышы белән Ямаш Игенәй Сарман районы Ләке авылыннан. Бездә Ямаш Игенәй исемендәге музей эшли. Ямаш Игенәйнең музеена экспонатларны аның тормыш иптәше Роза ханым Зимина тапшырды. Монда аның шәхси әйберләре, альбомы бар, үзенең шәхси язу машинкасында алып килдек. Һәм ул яратып карап торган өстәлендә генә тота торган статуэтка. Бүгенге бездән һәйкәл иш, үзебез төзегән КамАЗ, үзебез салган шәһәр дип яза бер шигырендә Ямаш Игенәй. Ул Чулман Идел хәзерге көндә Шәһри Чаллы газетасында эшли, озак еллар Аргамак журналында бүлек мөхәррире вазифасын башкара. Әтиләрен искә алу кичәсендә Артур белән Светлана да катнашты. 5 сәгать килдек Баулыдан. Әтием бит Баулыда да редакциядә эшләп, яшәп, аннары инде Мамадыш юлында булды, аннары Шаллыга килеп, Шаллыда яшәп, вафат булды. Әтиемне искә алучыларга бик зур рәхмәтләр. 1981 елда чыккан беренче китабы Сәфәр чыгам шигырьләр җыентыгы. Публицистик жанрда язылган Бәддога дигән китабы да басылып чыга. Ямаш Игенәйгә "Хай бу адәмнәрнең кыйланмышы" исемле циклы өчен Саҗидә Сөләйманова исемендәге бүләк бирелгән иде. 1992 елда ул Керәшен сүзе газетасына нигез сала. Керәшен сүзе газетасына 30 ел тулды. Аның беренче редакторы Ямаш Игенәй. Һәм шушы газетаның юбилее белән аның юбилее тәңгәл килде. Шуңа күрә бу безнең өчен бик әһәмиятле даталар. Кичәдә Людмила ханым да Ямаш Игенәйнең балалар өчен язган шигырен сөйләп, артистлык таланты белән шаккаттырды. Хәер, кичәдә катнашкан һәр кемнең чыгышы бик тәэсирле булды. Әле Зәйгә, әле Чаллыга, Түбән Кама шәһәренә, Чиста ягына да бара идек дигән шикелле шундый очрашуларда безгә очрашып тора идек. Менә уйлап карасаң, аннан соң мин ул вакыттагы Керәшен сүзенә байтак кына мәкаләләр язып җибәрдем. Шагыйрьнең әле кулъязма буларак калган бер бәйләм шигырьләре бар. Киләчәктә аларны да бастырып чыгарырга ниятли кичәне оештыручылар. Мөршидә Җиһан, Татарстан яңалыклары.